Исәбіз хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, дуслар, туганнар, кәмит шәвитне яратучы, көтеп алучы тамашачыларыбыз! Сезне сәнгәр экраннар каршында күрүебезгә шиксез шатбыз. Инде менә нәрсә әйтәсе килә, хөрмәтле дуслар, табибларга гына, врачларга гына бер-ике сүз кәлимә сүз әйтәсе килә. Менә врачлар сәламәт тормыш рәвеше алып бару турында сөйләшә башласалар, тәмәке тартмаска, аракы эчмәскә кушалар. Нәрсә? Күні-түні ит кебек, ат кебек эшләү, нервы трепка, стресс, акчасызлык, йокысыз төндәр. Нәрсә булар? Сәламәтлеккә комачауламыймы әллә? Комачаулый җәмәгать, комачаулый. Ана бер ирдә әйтә икән бит. Менә иртән әтәч белән бергә уянам, көне буена ит кебек, ат кебек эшлим, аннан аю кебек йоклыйм дип әйтә. Доста тыңлап торганда, каралы, сиңа ветеринарга мөрәҗәгать итәргә кирәк дип әйтә. Эшләргә ясын җәмәгать, эшләгез! Эшнең нәтиҗәсен күрергә ясын. Бай булыгыз, акчагыз күп булса, шул акчаларыңызны куя куярга белмичә интегеп, илмереп яшәсәгез ярар. Вай!